Xeyirli kun оқучылар. Бүгінгі онлайн дәрісте үшбашмақның ортасызғы һәм аның үзлеген өйрәндек. Хәзер шушы белгән кагыйдәләрне кулланып, мәсьәләләр шишүгә күчик. Беренче мәсьәлә. АБЦ үшбашмагында тиңдәшле рәвештә АБ һәм БЦ якларының урталары булган К һәм М нокталары аша КМ турысы үткәрелгән. АК 4 см, БМ 6 см, АБЦ үшбашмагының периметры 36 см. КМ һәм АЦны табарга. Мәсьәләнең шарты буенча АБЦ үшбашмагы һәм АБ ягының уртасы К ноктасы, БЦ ягының уртасы М ноктасы икәнлеге билгеле. Шулай ук АКның озынлыгы 4 см, БМның озынлыгы 6 см, берилгән АБЦ үшбашмагының периметры 36 см икәнлеге билгеле. КМ һәм АЦны табарга кирәк. Мәсьәләнең шарты буенча АК һәм КБ тигез, БМ МЦга тигез. Димәк, КМ АБЦ үшбашмагының урта сызыгы. Шулай ук мәсьәләнең шарты буенча АКның 4 см икәнлеге билгеле. Димәк, АБ АК ягыннан 2 тапкырга зур, ягъни 8 см икәнлеге килеп чыга. Шулай ук мәсьәләнең шарты буенча БМның 6 см икәнлеге билгеле. Димәк, БЦ БМ ягыннан 2 тапкырга зур, ягъни 12 см тигез була. Шулай ук мәсьәләнең шарты буенча АБЦ үшбашмагының периметры бирелгән. АБЦ үшбашмагының периметрын табу өчен АБ, БЦ һәм АЦ якларының суммасын исәпләргә кирәк. АБЦ үшбашмагының периметры 36 см икәнлеге билгеле. АБ 8 см тигез булды. БЦ 12 см тигез булды, АЦ билгесез. Әлеге тигезлектән АЦның 16 см тигез икәнлеге килеп чыга. КМ АБЦның урта сызыгы булды. Урта сызык үзлеге буенча КМ АЦ ягының яртысына тигез була. Ягъни 16ның яртысы 8 см килеп чыга. Мәсьәләнең җавабы АЦ 16 см, КМ 8 см. Икенче мәсьәлә. Бу мәсьәләдә АБЦ үшбашмагы берилгән, ЛМ АБЦ үшбашмагының урта сызыгы икәне билгеле, һәм ЛМ ягы АЦдан 3,6 см кечерәк икәнлеге билгеле. ЛМ һәм АЦның суммасын табарга кирәк. Мәсьәләнең шарты буенча ЛМның АЦдан 3,6 см кечерәк икәнлеге билгеле. Әгәр ЛМны X дип алсак, ул вакытта АЦ ягы X плюс 3,6-га тигез була. Һәм икенчедән, мәсьәләнең шарты буенча ЛМ АБЦ үшбашмагының урта сызыгы булганлыктан, урта сызык үзлеге буенча ЛМны АЦның яртысына тигез дип яза алабыз. Ягъни ЛМны X дип алдык, АЦ үз чиратында X плюс 3,6-га тигез булды. Әлеге тигезләмәне шишсәк, 2X тигез килеп чыга X плюс 3,6. Һәм шушы тигезләмәдән X-ны тапсак, X 3,6-га тигез була. X дип без LM-ны алган идек, димәк, LM-ның озынлыгы 3,6 см. АЦ ягы LM-нан 3,6-га зур булгач, 3,6-га 3,6-ны кушып, АЦның озынлыгының 7,2 см тигез икәнлеге килеп чыга. Димәк, ЛМ һәм АЦның суммасын тапсак, ягъни 3,6 һәм 7,2-ның суммасы 10,8 см тигез икәнлеге килеп чыга. Мәсьәләнең җавабы ЛМ һәм АЦның суммасы 10,8 см.
Бүгінгі дәрістә үшпочмакның урта сызыгы һәм аның үзлеге белән таныштык. Һәм аларны кулланып мәсьәләләр чиштек. Киләсе онлайн дәрестә очрашканчыга кадәр сау булыгыз.